Эшәргә дә, юынырга да, кирләр юарга да, хәтта үсемлекләргә сибәргә дә яраксыз. Тукай районының Белоус бистәсендә яшәүчеләр үзләрендәге суның сыйфатын нәкъ менә шулай тасвирлый. Алар Чаллы водоканалыннан бистәгә кадәр магистраль су үткәргеч төзү мәсьәләсен хәл итүне сорыйлар. Җирле халык проблемасын без дә өйрәндек. Техника ломается, пить невозможно. Юлия Малыгина гаиләсе белән Белоус бистәсендә 7 елдан артык яши. Су проблемасы һәрчак булды ди. Тукай районы хакимияте халыкны артезиан су белән тәэмин итәргә узган ел ахырында ук вәгъдә иткән. Тик ул сүздә генә калган. Халык һаман сыйфатсыз судан интегә. Но мы же не можем постоянно пользоваться такой. Без мондый начар судан гел файдалана алмыйбыз бит. Безнең хәзергә колак салучы да юк. Барысы да булыр дип эш әлегә буш вакытдан ерак киткәне юк. Чиста су тутырылган савыт куярга тиешләр иде, анысы да юк. Вот вода, которая поступает в дом, свет. А вот такой вот фильтр. Авыл кешеләре сүзләренә караганда, бистәдәге су нормаларга туры килми. Алар хәтта бәйсез экспертизада үткәргән, тикшерү аларның шиген раслаган. Су эчәргә, юынырга, кирләр юарга гына түгел, хәтта түтәлләрдәге үсемлекләргә сибәргә дә яраклы түгел. Үсемлекләр аңлашылмый торган пленка белән каплана. Суны сатып аларга яки чишмәдән ташырга туры килә. Бу судан соң савытларга юшкын утыра. Кир савыт саба юу машиналары ватыла, торбалар күгәрә. Пришлось мне нанимать трактор, сантехника, трубы, ремонтировать. Сантехниканы, торбаларны ремонтлау өчен трактор яларга туры килде. 3 ел үткәч, кабат шул ук хәл. Бөтен торбаларны аштырырга булдым. Тагын зур суммада акча торырга туры килде. Яна трактор, тагын эшчеләрне үз хисабыма ялладым. С 2015 года по настоящее время в Беларуси нет водопоставщика. Закон нигезендә 2015 елдан бирле хәзергә кадәр бистәдә су белән тәэмин итүче оешма юк. Халыкны су белән тәэмин итүгә килешүләр төзелмәгән. Шелтәрләр 2018 елдан бирле баланста торса да, халык үзенә үзе хезмәт күрсәтә. Барлык изгелекләр, барлык аварияләр халык хисабына бетерелә. Халык яңа магистраль су үткәргеч төзү өчен тырыша. Без Тукай районы хакимиятенә запрос ясадык. Әлегә җавап юк. Вәгъдәне күпме көтәргә туры килер, билгеле түгел. Фарис Мөхәммәтов, Рзалия Фәхретдинова, Татарстан яңалыклары, Тукай районы.